Hayırlı gün, hürmetli milletteşlerimiz. Bugün bizim stüdyomuzda konak var. Ol, bir küplerimizin yaratkan jerçisi, Tatarstan'ın atqazangan artisti Alsu Әбілханова. Hayırlı gün Alsu. Hayırlı gün, isen misiniz? Hürmetli tamaşaçılarımız, isen misiniz Gülnaz? Hayırlı gün, hayırlı mine motorguna kelip jettin. Küpten küttük biz seni. Alsu, mine benim kolumda senin 20 yıl birge degen konsert programmanın şakırığı. 20 yıl birge. Şunun kadar ömür uzun gitkenmesin sahnaga çıkkanга. Мен шулай булган икән. Үзем дә сизмичә калдым, чөнки килгәнемә менә кичә генә кебек, менә кичә генә аяк бастым кебек Казан җылларына, Казан шәһәренә. Шуңа карамастан инде бик күп үзгәрешләр булды. Гаиләмдә дә, иҗатымда да, тирә-юньдә дә, һәм инде Казаныбызда да шундый күп үзгәрешләр шулай бит. Һәм инде 20 ел үтеп киткән икән. Ләкин син бер дә үзгәрмәгән кебек. Шул килеш яшь, шундый матур, шундый шәп җырлый торган Алсу булып күз алдымда торасың. Менә хәзер дә, бүген дә шулай. Менә киләчәктә дә шулай булсын Алсу. Менә матур җырларың белән халыкны һәрвакытта да сөендереп яшәргә язсаң. Син бит инде сәхнәгә Казанда туып үсеп, Татарстанда туып үсеп, тиз генә күтәрелгән җырчы түгел. Синең тормыш юлың, биографияң Ирак, Сибир якларына барып таша. Шулай бит? Әйдә шуны искә алып китик әле. Әйе. Сибирдә түгел, Север, Коми СССР, ул бит инде самая крайняя точка к Северному Ледовитому океану, Русча әйтәм инде ансын. Воркута шәһәре, әти-әниләр яшьли, шунда киткәннәр инде эшләргә. Әти автотранспорт буенча эшләде гомере буе, әни инде ул пешерүче булды. Һәм алар шундый әйтик авыр условиялы шәһәрдә яшьли, киткәннәр, урнашканнар, һәм без 3 бала, 3 кыз шунда туганбыз. Инде әлбәттә татар телен, татар җырларын мин инде Татарстанга, әбимә авылга кайткач кына өйрәнә идем, ишетә идем, чөнки анда татарлар әз, анда татарча бер нинди дә татар теле яңгырамый, татар җырлары шулай ук юк. Без инде телевидениедә шулай ук, менә безнең шушы Татарстанның каналы бер кайда да ул вакытта күрсәтми иде, һәм без шуңа күрә бик читтә яшәдек. Татарлардан, татар иҗатыннан. Бу гаиләдә генә сакланган татар теле. Гаиләдә сөйләштек, һәм инде менә шушы ел саен әбиләргә кайтып, авылда чавып, авылдашлар белән, туганнар белән аралашып, татар телен, татар җырларын ишетеп, инде яңадан Воркутага китә идек, һәм мин шул хәтле сагына идем ул татар телен, ул татар җырларын. Ул үзебезнең әбикәйне, тирә-юньдәге күршеләрне, авылдагы дусларны бик сагынып, җылый-җылый, яңадан менә май айы җитсен дип көтеп, яңадан шунда барырга дип көтеп ала идек инде. Һәм Аллага шөкер, әти-әниләребез 97-96 елларда күчергә булдылар, кайтырга булдылар. Инде безнең тамырларыбыз, безнең әти-әниләре, бабаларыбыз дип әйтик инде, әбиләребез, алар Татарстанның шулай ук бераз чит районында яшиләр, Чүпрәле районы, Мишарстанский. Бу Ульян белән, әйе, Ульян белән границада чиктә яшиләр. Әйе, шуңа күрә анда да инде без Казаннан ераграк дип саналабыз, әмәләкин шуңа карамастан ул Татарстан. Ничек әйтсәк тә, анда Татарстанның телеканаллары да күрсәтә. Гел иртә белән радио яңгырый иде. Менә минем исемдә иртә белән уянам, әтәчләр кычкыра, әбидә инде, һәм татар радиосы. Хәерле иртә, Казанда шулай вакыт дип, безнең дикторларыбыз сөйли иде, һәм Татарстан радиосы. Әйе, Татарстан радиосы, һәм мин әлбәттә шул хәтле ерак идем. Менә андый хыяллардан, Казанда булырмын, шунда җырлармын, иҗат итәрмен дигән уйлардан мин бөтенләй ерак идем. Еракта түгел, андый уйларым да минем килмәгән дә. Просто җырчы булырга хыялланып йөри торган кыз бала идем инде. Алсу, сине сәхнәгә кем тартып китерде? Сәхнәгә тартырга кирәк түгел иде, чөнки мин яшьтән үк, менә бала детсадтан җырлый идем, һәм мин җырчы булам дип әйтә идем. Башка минем бер нинди дә җавабым да юк иде. Хыялым да юк иде. Мин ул да хыял да түгел, мин точно белә идем, мин җырчы буласым. Ул даже вопрос та түгел иде. Инде әлбәттә авылда бераз анда берәр кая эшләргә барсак, Алсу җырлый идем. Кунаклар килсә инде, әлбәттә, урындыкка бастырып җырлата иделәр, җырлый идем инде. Һәм әти-әниләр
Аллага шөкер каршы булмадылар. Алар диндә булсалар да, икесе дә алар ничектер каршы килмәде. Минем ишеткәнем юк иде, җырлама, ярамый дигән сүзне. Шуңа күрә инде музыкаль мәктәпкә дә бирделәр, музыкаль училищесында укыдым һәм инде Казанга килдем 97 елда. Димәк, менә бүген безнең 2018 ел. Демәк, син 21 Әйе. Ну, 20 дип 20 әйтәбез инде, дип чөнки әйе. студент буларак, анда төрле конкурсларда катнашып, килгән елны ук инде мин үземне сынардай, бөтен конкурсларда катнашырга булдым. Бөтен инде бар конкурслар. алсу барбер кимдер кирәк бит әле менә зур сәхнәгә итеп, юл күрсәтеп җибәрергә дә Зур кирәк. сәхнәдә җырлармын дип уйламаган идем. Мин просто минем җырлыйсым килде. Һәм менә Казанга килүне, әлбәттә, андый фикерне миңа тудырды минем әйтик иҗатташ дустым бүгенге көндә. Һәм ул минем укытучым дип әйтсәм дә була, Әлфия Рамазанова. Ульян шәһәрендә ул үзенең төркемен оештырып, татарча балалар белән җырлар өйрәнеп иҗат итә иде. Һәм ул миңа әйтте: "Алсу, сиңа Мәскәүдә кирәкми, сиңа Санкт-Петербургта кирәкми, сиңа Казанга барырга кирәк", дип әйтте. Шушы фикерне ул миңа сеңдерде. Һәм мин ничектер башта куркып, ничектер юктыр инде дип, сомнениялар булды. Аннан соң инде ныгайтып менә шушы минем үзенең дип әйтик, киңәшен миндә үстереп, ныгайтып, ул мине озатып җибәрде Казанга. Һәм инде Казанга килгәч, мин инде аңладым үземнең урынымда булуымны, чөнки Аллага шөкер, менә Ходай Тәгалә миңа гел булышып торды, ничектер юлларым гел Ачылып торды. Аякты булды, Аллага шөкер. Әйбәт кешеләр каршыма очрады. Алсу, менә син әйттең Татарстан, Воркутадан Татарстанга, Ульянга ничек килеп чыктың? Ульянга түгел, менә шушы Чүпрәле районы ул бит инде границада Ульян белән. Шуңа күрә Чүпрәледә яшәүче бөтен татарлар, алар күбесе Ульян шәһәрендә яши. Һәм анда бик күп туганнар, бик күп дуслар. Шуңа күрә әти-әниләрем инде шунда гына күчәргә булдылар, туганнар булган җиргә. Анда алар үй салдылар, үз тырышлыклары белән инде үзләренчә тырышып, һәм бүгенге көндә шунда алар яшиләр, бүгенге көндә дә. Ләкин инде безнең авылыбызга анда бер 20 километр гына, 20-30 километр барасы. Менә шулай. Алсу, менә 3 кыз туып үстегез, бер син генә җырлыйсыңмы? Башкаларда мин хәтерлим әле, бер концертта синең сеңлең дә чыгып җырлаган иде. Әйе. Алар да сәхнәгә күтәрелергә теләмиләр. Әйе. У минем төпчек сеңлем Мәрьям исемле. Ул инде аның тавышы матур, аның моңлы тавышы. Ул җырларга бәлкем аның теләге дә булгандыр. Бәлкем ул миңа тартылып, минем арттан тартылып ничектер җырлап та карагандыр. Бәлкем менә Алсу апа җырлый, мин алай булдыра алмамын дип тә уйлап, ул юл белән китмәгәндер. Бәлкем аның гаиләсе, тормышы башкарак ничектер оештырылды. Шуңа күрәдер, белмим ни сәбәпле, ләкин бүгенге көндә аның 4 баласы бар. Ул диндә, алар 5 катлы намазда, икесе дә ир белән матур гына яшәп яталар. Алар кая яшиләр? Алар Казанда шулай ук үзләре белән яшиләр. Уртак сеңлем инде әти-әниләр белән калды. Аның шулай ук гаиләсе бар, балалары бар. Менә шулай иттереп без бергә яшибез һәм ул сәхнәгә әлбәттә инде чыгам дип бүгенге көндә хыялланмый. Ләкин минем концертта шулай бер чыгыш ясар дип уйлыйм. Алсу, менә сине язмыш шулай йөртә. Воркута, Татарстан, Ульяновск, син бит әле Самара килене. Әйе, шул. Менә Самарлар ничек кабул итте сине? Килен буларак җырчы киленне бит әле кабул итәргә дә Аллага шөкер, бик әйбәт кабул иттеләр. Шундый алар мине җылы каршы алдылар, чөнки мин Самара егетенә кияүгә чыктым, һәм инде бик яшь кияүгә чыктым дип әйтә алмыйм. Без өйләнешкәндә миңа инде 27 яшь иде. Һәм ул вакытта мин ничектер бераз танылган булып, пар алкалар, мәхәббәтнең соңгы төне дигән җырлар белән танылып килгән җырчы идем инде. Клипларым чыккан иде ул вакытта. Һәм Самара өлкәсендә мине җырчы буларак белә иделәр инде. Самара килене булып төшкәч, алар мине матур иттереп, иң беренче менә конгресс линиясе буенча чакырып алдылар. Сөйләшеп утырдык, шәйләп. Аннары бик күп концертларда катнашырга туры килде. Мин инде әлбәттә шулай ук баш тартмадым. Үземчә ярдәм итәргә тырыштым. Шуңа карамастан бераз авыррак булды. Чөнки 10 ел без ике шәһәр арасында яшәдек. Һәм мин инде менә безнең филармония, Ренат Зинурович җитәкчелегендәге филармониядә
18 ел хезмәт итеп солистка булып эшләдем һәм балаларым туу арасында шул Самара белән Казан арасын бик күп таптарга туры килде инде. Әни әйтмешле, чемоданым гел шунда коридорда торды. Аның эшен мин булгатып та тормадым, ничек бар шулай алам да машинага куям да и китеп барам. Самара юлын инде мин әлбәттә йомык күз белән булсам да бара беләм. 10 ел шулай эшләргә туры килде. Балаларың? Балаларым алар мискиннәр шулай безнең белән анда-монда җирделәр. Инде күбрәк әтиләре белән дә тордылар. Безнең әтиебез инде минем ирем ул шулай ук бик ярдәм итте миңа шушы яктан. Шулай ук киртә куймады беркайчан да, җырлама дип, йөрмә дип. Гел ярдәм итте, гел булышырга тырышты. Балалар булса балаларны да алып калды. Әле бит инде мин беренче бала туу белән икенче бала туган арасында Мәскәүдә укып та алдым. Шуңа да ярдәм итте. Шулай авыррак булгандыр инде үзенә, чөнки бала белән калды һәм финанс яктан да үз өстенә алды мәшәкатьләрне. Анда бит яшәргә кирәк, укырга кирәк. Шуннан соң телевидениегә урнашкач инде тагы да ешрак Казанга йөрергә туры килде. Һәм инде икенче балабыз Султан тугач, инде шундый фикергә килдек. Ирем әйтте, әйдә бер җирдә төпләник, урнашыйк. Әйдә ул синең ягың булсын инде хәзер диде. Һәм без Казанга бөтенләй күчеп, балалар белән мәктәпләргә, садикларга урнаштырып, Аллага шөкер күчеп, инде 4 ел Казанда бер җирдә генә яшибез. Иренең исеме ничек? Ирем Радик, ул инде Самарага әлбәттә эш буенча гына барып йөри хәзер. Ул тапты Казан-Самара юлларын. Хәзер не инде? Ул хәзер мине тагы да аңлады инде. Инде Ничек ике арада йөрү җиңел түгел. Ничек авыр булуы. Су менә иҗатка килсәк, менә җырлар сайлаганда, җырның эчтәлеге көй, белгәнемчә син үзең дә көйләр иҗат итәсең. Ой, юк, минем уйлавымча һәрбер кеше үзенең эше белән үзе шөгыльләнергә тиеш, эшләгән эшен, белгән эшен эшләргә тиеш. Минем берничә генә җыр бар, чөнки алар ничектер менә килде дә чыкты инде. Шуңа күрә мин экспериментлар ясап карадым, ләкин үземне композитор дип әйтәсем килми. Нәрсәгә игътибар итәсең менә җыр сайлаганда? Сүзгәме, көйгәме? Беләсезме, мин музыкант буларак, җырчы буларак, бәлкем ул дөрес тә түгелдер. Һәм мин обижать не хочется авторов, поэтов. Мин инде әлбәттә күбрәк көйгә. Үзем музыкант булганга, минем көйгә колак күбрәк тартыла. Инде бик матур көй булса, мин аның сүзенә игътибар да итмәскә мөмкин. Ләкин инде әлбәттә аның сүзен специалистларга күрсәтеп, чөнки үзем рус мәктәбендә укыганга күрә, мин аның мәгънәсен аңлыйм, ләкин литератур, матур яңгырашын аңлап бетермәскә мөмкин. Менә ул грамотный микән, юк микән дию яктан инде. Шуңа күрә мин үземнең иҗат дусларыма күрсәтеп, менә шушы җырга менә мондый сүзләр, ничек уйлыйсыз, бу матур буламы шулай, дөресме? Менә минем уйлавымча бик туры килә дип киңәшәм дә, шушы вакытта җырлыйм. Һәм кайбер җырлар мине сүзләре белән җәлеп итә һәм мин ничектер күбрәк гадирак сүзләргә басым ясыйм. Миңа күбрәк гадирак булса әйбәтрәк. Алсу, менә хәзер әйтәм менә шу әңгәмәне белеп бер җырлап китә әле дип әйтсәм, бер бүлегенә кайсы җырны башкар идең? Әйдәгез, җаным җаныкаем дигән җырны җырлап карыйм. Айлы төндә йолдызларны санап, сандугачлар сайраганын тыңлап, синең белән бергәләп җырлап бик тиз ата таңнарда. Таң алдында бер йолдыз атылды, аңа безнең теләкләр кушылды. Әйтелмәгән серләрем ачылды иң якты таңнарда. Жаным, җаныкаем дип татлы, иренеңне үбеп сине, яратам мин дип яшисем килә. Бәгърем бердән берем дип кайнар, куеныңда өреп гомерем, буе сине сөеп яшисем килә. Әйбәт, Алсу, рәхмәт. Менә бит ничә җырың бар бүгенге көндә? Исәпләп караганың бармы? Юк, мин сагынаганым юк. Аны утырып бер санарга кирәк әле. Җырлар бик күп. Алар өстәлеп тора. Бүгенге көндә бик күп талантлы авторлар барлыкка килә.
һәм җырлар бик күп. Алсу, Аларны санарга кирәк. җырларны үзләре тәкъдим итәрме, син үзең сөйлисең аны? Ничектер шулай менә үзләре тәкъдим итәләр. Үзләре. Сайламыйм, сайлаганым юк. Тәкъдим иткәннәрдән матурлары әз түгел, шуңа күрә булган менә җырларымны башкарырга тырышам. Һәм менә мин бүген әйткән идем инде. Ничектер бүгенге көндә бит инде бик күбесе саталар җырларын. Ул дөрестер дә инде. Чөнки үзеңнең иҗатың, үзеңнең һәрбер эш ул түләнергә тиеш. Шулай бит? Ул дөрес әйбер. Әмма ләкин ничектер менә минем тормышымда, минем иҗатымда хит булган, танылган җырлар алар күбрәк менә миңа бүләк иткән, тәкъдим иткән җырлар. Алар арасында сатып алган җыр юк дисәм дә була. Әмма ләкин инде үземнең багажымда сатып алган җырлар да бар шулай. Ничә клибың бар? Ой, Гөлназ ханым, сез бик четко, точно яратасыз санау. Хәзер мин аны санаганда юк, клипларым бер 15 клип бардыр инде. Алсу, менә бүгенге көндә клип төшергә авырмы? Авыр. Авыр Татарстанда җиңел түгел. Чөнки аның материал яктан да беләсез инде барыгыз да җиңел түгел тартырга, чөнки бик расходлы нәрсә. Икенчедән, безнең техника яктан әле бик несовершенное техническое оборудование. Заманлашып бетмәгән. Һәм мөмкинлекләр әле менә Россиядагыча, Мәскәүчә, Европадагыча түгел. Бик күп әйбәт, талантлы егетләребез инде бераз нәрсәдер шундый бик әйбәт специалистлар буларак китәләр читкә. Менә Казанда яшәүчеләр, алар инде әле бик техник яктан оснащенныйлар түгел. Теге ныклап байыган, нигездә эшләнгән. Әле ул яктан безнең бит мәктәптә юк. Мәктәптә юк. Шуңа күрә яшьләребез, алар талантлылар һәм алар үзләренчә тырышалар. Ниндидер менә яңалыклар кертергә уйлыйлар, әйме. Әмма ләкин мөмкинлек әле аның хәтле түгел. Алсу, менә 20 октябрьдә зур концертым була, 20 ел син сәхнәдә, 20 октябрь, 20 ел. Мин аның рекламаларын тыңладым, инде бик әйбәт концерт булырга ошаган. Кемнәрне чакырдың шушы бер сәхнәгә? Ул сәхнәдә минем иҗатташ дусларым була инде. Күбрәк басым үземнең чыгышларыма ясадым, режиссер шулай күрде инде ул концертны, ул әйтә: Алсу, синең иҗат кичәң, син ул концерттан солянка ясарга тырышма, үзеңнең иҗатыңны күрсәтергә, үзеңнең җырларыңны әйтеп, башкарып чыгарга тырыш. Чөнки үзегез беләсез, сборный концертлар алар бик күп һәм бик еш. Анда бер җыр җырлап чыгасың да, үзеңне тулысынча ачып та битереп булмый, аралашып та булмый халык белән, үз фикереңне җиткезеп тә булмый. Һәм инде үзеңнең җырыңны да берне җырладың да, анда калганнары ишетелмәде дигәндәй, Аңламый да калалар. Аңламый да калдылар, Инде үзеңнең концертыңда ул әйтә, менә үзеңнең һәрбер җырыңа ниндидер нәтиҗә ясап, үзеңчә күрсәтеп, җырлап чыгарга туры килә инде үзеңә күбрәк. Һәм шуңа карамастан минем иҗатташ дусларым була. Беренчедән Илсаф дустым, Райондаш. Минем райондаш, минем якташ, инде үзе бик ярдәм кулын сузып: Алсу, мин сине киләм, котлыйм дип элемтәгә чыкты. Мин аңа бик тә рәхмәтлемен. Һәм инде бергә башлаган, бергә адым ясаган, башлаган иҗатташ дусларым, ул Казан дигеләр, Артур Марат төркеме. Мәскәүдән килә минем шулай ук иҗатташ дустым Ринат Сафин. Ул безнең Россиядә, Мәскәүдә иҗат итүче татар егетебез, Я татарин дигән җырны башкаручы. Без аның белән быел Мәскәүдә шансон стилендә бер яңа җыр яздырдык. Ул рус телендә һәм шуңа карамастан ул татарлар турында. Андый бер шулай кирәк дип уйлыйм. Һәм бу безнең җырыбыз федераль каналларында, радиоларында яңгырый. Димәк, без рус телендә булса да, читтә үзебезнең татарларның барлыгын белгертәбез. Анда инде татар Исәнә төшереп торабыз ди. Без булганны татар гаиләсе турында, мәхәббәтле, шатлыклы гаилә турында җырда сүз бара. Һәм аны без Мәскәүдә яздырдык җәй көннәрендә. Алла бирсә, шушы җырны башкарабыз. Дустым Резида Шарафиева килә, әлбәттә, Резида сез берничектә.
Һәм инде хореография ягыннан бик күп коллективлар була. Шулай ук ансыз генә сер булып калсын. Ансыз булып калсын. Ансын баргач күрәбез. Алла бирсен. Алсу, менә безне карап утыручыларга нинди теләкләрең булыр синең? Безне бит инде Бөтен дөньяга бөтен сибелгән татар дөнья халык. татарлары карый шулай бит. Безнең Аллага шөкер менә бүгенге көндә шундый элемтәләр бар. Сөйләшеп тә була, күрешеп тә була. Аллага шөкер чит илгә чыгып без концертлар белән барып та күрешәбез. Бик күбесе шулай безне күргәннәрдер, инде танышлардыр дип уйлыйм. Шуңа күрә хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез инде әлбәттә безнең концертларыбызга Казанга килә алмыйсыздыр дип уйлыйм. Әмма ләкин без сезгә Казаннан үзебезнең кайнар сәламнәребезне җиткезәбез. Мин бик рәхмәтлемен менә шушындый безнең конгресстагы мөмкинчелекләр булганга. Сезнең белән менә шундый элемтәдә була алганга. Һәм инде Казаныбызны онытмагыз, Татарстаныбызга ешрак килегез кунакка. Без шулай ук вакыты туры килгәндә, вакытыбыз булганда иҗатыбыз белән килеп төшәбез сезнең якларыгызга. Бергә булыйк, аралашыйк, бердәм булыйк һәм бер-беребезне яратып яшик. Амин, шулай булсын Алсу. Сиңа иҗади уңышлар, гаилә тигезлеге, иминлеге, балаларың исән сау булсын. Балаларың исемнәре дип китмәдең әле син. Балаларымның исемнәре олысы Әмир, 13 яшь, кичкенәсе Султан, 5 яшь. Алар инде минем Әмир дә Султан. Менә шундыйлар. Әмир, Султан сиңа гел шатландырып кына торсыннар. Амин. Иҗади уңышлар сиңа. Концертың гөрләп булсын. Без сине яратабыз. Рәхмәт. Чакыруыбызга бик зур рәхмәт. Һәм көтәм. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның атказанган артисты Алсу Абелханова булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.